Qazan sili. Hayırlı gün, hürmetli radyo dinləyicilər. 15 saat 10 minut. Siz Tatarstan radiosu tapşılarını dinləyirsiniz. Bugün biz sizin ihtibarga Галиаскар Камал ismindagi Tatar Davlat Akademiya teatr artistlari boshqaruvida Karim Tinchurinning So'ngan yulduzlar ismli asari bo'yicha qo'yilgan spektaklini tinglarga taqdim etamiz. Rollarni boshqaralar: Sarvar, Flora Hamidova, Ismail, Yolchi yigit, Nail Ayub, Nadir Maxdum, Rinat Tajiddin, Gül Nurabi, Galiya Nigmatullina, Farxi, Imshi Qarshiq, Asiya Harisova, Fatima, Firdavs Axtamova, Siraji, Akiyatchi Qart, Dilus Ilyasov, Shaybak, Yatim Malay, Naila Ibrahimova, Starosta Jihansha, Ildus Valiyev, Ibrahim, Halim Jalal, Hammad, Rashid Shamqay. Yigitlar, qizlar, Akademiya teatri artistlari Firdavs Xayrullina, Daniya Nurli, Ramziya Xisamova, Rashid G'aliakbarov, Ildar Xayrullin. Spektaklning rejissyori Marsel Salimjanov, montaj rejissyori Hidayat Sultanov, muzika yozgan ham xalq kuylarini ishlatgan kompozitor Salih Saydashov. Hozir spektaklning birinchi ilishi yangraydi.
минен гел шушы бер көйне җырлатасың. Әллә аның берәр хикмәте бармы, бабай? Бар шул улым, бар. Хей, бабай, көйнең нинди хикмәте булсын диенде? Һәр бер дәүләтнең тарихы булган шикелле, көйләрнең дә тарихы бар шул улым. Бабай, сөйлә шуны миңа да. Күңелне генә кытыклап калдырма әле, бабай, сөйлә. Сөйлә дисеңме? Әйе. Ярый, тыңлалайсың. Әнә без барасы авылны, югары Каенсарны күрәсеңме? Күрәм, бабай, күрәм. Күрсәң менә шул. Моннан бик күп еллар элек югары Каенсар авылында 2 ятим бала торган. Берсе булган аның кыз бала, икенчесе булган ир бала. Исмәгыйль малайлыкта үскән муллада, Сәрвәр исә тәрбия алган үзенең карчык әбисе булган. Бала чаклар үтеп киткән, булар үсеп буйга җиткән. Сәрвәрнең матурлыгы тирә-яктагы бөтен кешене үзенә гашыйк иткән. Эштә уңган, уракта аңа җиткән. Чигү-чигүдә аны белән ярышырлык кеше булмаган тирә-юньдә. Җыр биюгә дә бик оста булган. Былбыл кыз Сәрвәр дип йөрткәннәр үзен. Исмәгыйль дә батыр егет булып үскән. Илдә майдан тоткан. Эх, яшь йөрәк, җилкенмичә каламысың? Исмәгыйль гашыйк булган Сәрвәргә. Сәрвәрне яр итмәк булган күпләр. Булган аның матуры, булган аның батыры, булган аның зирәге, булган аның гарибе. Ләкин былбыл кыз Сәрвәр бернегенә үзенә яр иткән. Исмәгыйльне, бабай, шулаймы? Әйе, улым, Исмәгыйльне. Алар шул хәтле берсен-берсе яратканнар. Көн саен очрашканнар, матур җырлар җырлаганнар, эш серләрен бүлешкәннәр, хәтта төшләрен дә бер-берсенә сөйләгәннәр. Менә көннәрнең берендә Исмәгыйль килә Сәрвәр янына. Сәрвәр! Сәрвәр! Сәрвәр, җаным. Нәрсә? Сиңа сөйүнеш, үземә көйүнеш хәбәр китердем. Нәрсә? Нинди хәбәр? Менә Мәгъдүмнән хат. Мәгъдүмнән хат? Әйе. Миңамы? Сиңа? Юк, миңа булмас, син ялгышкан. Ышан, сиңа, Сәрвәр. Булмас. Син мине сынар өчен китергәнсең бу хатны. Шулаймы? Сынар өченме? Юк, Сәрвәр, сынар өчен түгел. Миңа ни курсалар, мин шуны эшләргә тиеш. Үземнең байымнан үземнең сөйгәнемә мин хат ташырга тиеш, күрәсең. Ялгыштым мин, Сәрвәр, сине сөеп мин ялгыштым ахырсы. Юк, Исмәгыйль, син ялгышмадың. Мин сине генә сөям. Мин Мәгъдүмне сөймим. Менә хәзер Фәрхия әби белән сезгә барырга җыенып калдылар. Фәрхия әби сине яучылап, сине Мәгъдүм белән күрештерергә килә. Син миңа ышанасыңмы, юкмы? Ышанам мин, Сәрвәр, бик ышанам. Гомергә ятим булдым, гомергә кеше эшләрен эшләп гомерем уза. Миңа синнән башка якты чырай күрсәткән, татлы су әйткән кеше булмады. Син минем атам да, син минем анам да. Әле мин сукадан арып кайтып, сине төшемдә күреп уянгач, сине уйлап төннәр уздыра идем. Минем бөтен куанычым, бөтен кинәнешем синең турында уйлау. Исмәгыйль, әйт, син мине сөясеңме, юкмы? Сәрвәр, менә мин сине менә аңлатырга сүз таба алмыйм мин. Сәрвәр, менә мин сине шул кадәр яратам, якын итәм, дус күрәм. Менә аңлатырга сүз таба алмыйм. Сәрвәр, менә мин синең белән сөйләшә башлагач, минем көләсем дә килә, җырлыйсым да килә. Менә сине миннән тартып алулар искә төшкәндә мин үләм. Юк, мин үлмим. Минем йөрәгем үлә. Менә син тирәк кешенең йөрәге үлүнең авырлыгын белмисең. Менә ул үлә ул. Менә ул үлми дә, менә югала ул. Менә югалмый да инде, менә минем буыннарым калтырый башлый, иреннәрем кибә. Исмәгыйль җаным, күңелеңне тыныч тот. Мин дә шулай. Синнән аерылуын уйлаганда, минем дә йөрәгем үлә. Безнең йөрәкләребез моннан соң үлмәсләр. Ышан, мин синнән башкага чыкмыйм, валлаһи чыкмыйм. Менә
Көзгә туй итәрбез. Ә бит көне үз өебез, үз кәҗәбез булыр. Хәлләнә төшкәч, сыер алырбыз. Исмәгыйль җаным, көзгә бала каздан үлмәсәләр, безнең 24 баш казыбыз 14 түрдәгебез була. Туйда кунаклар ашасыннар була. Менә хәзер тот та, мине үзеңнең хатының итеп уйла. Мин мәхдүмгә ассалар да чыкмыйм. Ул да кызганыч шул. Мин гомергә кешедә ялчы булуым белән бәхетсез, ул үзенең зәгыйфлеге белән бәхетсез. Менә өйләнгәч бәхетле булырсың. Менә күрдә тор, мин сине бәхетле итәргә тырышырмын. Синең үткән авыр көннәрең сагынып сөйләргә генә калыр. Юк, Сәрвәр, безгә кавышу насыйп булмас. Сиңа нәрсә булды? Син тузга язмаганны сөйлисең. Кем безне аерсын? Мин белмим, Сәрвәр, шулай да безне аерылыр төсле. Мин төшемдә шулай күрдем. Юк, Сәрвәр, мин бит 3 мәртәбә шулай бүрек төшне күрдем. Беренчесе менә синең белән беренче күрешкән көнне булды. Ә менә икенчесен син миңа яулык биргән көнне күрдем. Ә менә өченчесен кичә күрдем. Аерылар безне, Сәрвәр. Белмим, мәгъдүм безне аера, белмим башкасы. Исмәгыйль җаным, яман төшләр күп вакытта хәерлегә дә була бит. Бәлки безнең кавышуыбызгадыр, каян беләсең аны? Алай гына булса ни әйтер идең дә бит? Яле, күргән төшеңне сөйләп күрсәт әле. Ничек күрдең? Шулай, караңгы төн имеш. Ә күктәге йолдызлар шунда яктылар имеш. Бик күп шәһәрләр, бик күп авыллар, әнә шул йолдызларның яктылыгыннан әллә каян балкып яктырып торалар имеш. Ә безнең авыл өстендәге йолдызлар башкаларына караганда да яктырак имеш. Шунда урман дисәң, урман түгел, кыр дисәң, кыр түгел. Бик күп егетләр җыйлаганнар да һәрберсе үзенә берәр йолдыз сайлаган. Син дә шул арада үзеңә бер йолдыз сайлагансың, минем дә йолдызым бар ди, мәгъдүм дә сайлаган. Шуннан йолдызлар арасыннан аждага ашаган бер нәрсә килеп чыкты да, йолдызларны берәм-берәм сүндерә башлады. Минем дә йолдызым сүнде, синең дә йолдызың сүнде, мәгъдүмнең дә йолдызы сүнде. Шунда бик күп егетләрнең йолдызлары сүнеп, күк төсе кара таба кебек караңгыланып калды. Ә без синең белән тау астында торабыз ди. Таудан кан ага ди. Абау. Без синең белән әнә шул тауга менәргә запланабыз ди. Акулларыбыз, киемнәребез кып-кызыл кан ди, ә үзебез һаман шул тауга менә алмыйбыз ди. Шуннан каннар арасыннан 2 башлы аждаһа килеп чыкты да, егетләрне берәм-берәм ашый башлады. Салахины да ашады, Шакирны да ашады, минем янда торган Хамматны да ашады. Шунда авызын ачып, инде менә мине генә кабам дип торганда, аның авызыннан син килеп чыктың да, минем күкрәккә бик зур пычак кададың. Ә үзең кычкырып көләсең ди. Шуннан аждаһаның 2 башы бер юлы икебезне дә кабып йотты. Шуннан Җитәр. Юк, бу дөрес төш түгел, бу ялган төш. Син һаман мин уйлаган ашлай төшенә кергән. Юк, ышанма, бу ялган төш. Ышанмасам да эш пыша бит, Сәрвәр. Шул бүрек төшне 3 тапкыр күрәм бит. 3 тапкыр. Tambu
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed Resulullah. Abi. Abi. Ne sebepkem? Abi. Tuşta yıldızlar sınganını kursan narsa bola. Tüşne her vakit yaxşığa yorarga gerek. Tüşte kan kuru, kuz yaşı, koygu, bela kaza alameti. Ajdaha kursan narsa bola. Nerse bulsun. Eğer ajdahanı bulut ko'tarib alıp gitken bulsa hayırlıga. Ajdaha birersin, osatsa. Qara ajdaha kabir diyen. Kimni aşiş ulule. Kızıl ajdaha yangın, sarı ajdaha açlık, yeşil ajdaha ulet diyen. Ya Rabbi, bela, kaza, ölüm, jitimlerden uzun sakla. İlahi amin. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Server bebkem, Abi. min hazır Cihanşağa barıp qaytam. İkindiga hatlı qaytıp jitmesem, inişke çıkıp bebkelerini alıp minirsin. Yarar. Ondan soň... Abi. Tışta yıldızlar sınganını kursan narsa bola. Yıldızlar sünse. Yıldızlar sünse. Yıldızlar sünse. Farkı tuttu. Hideykensin, yolamam olur. Savma Gülnur, savma. Savma Server bebkem. Sen. Boy kız bulasın mayindi. Ya bir dua kılıp ilahi amin Allah. Allahu Ekber. Server kızım, yetimlikte üssen de otanalı kızlardan zifa motor bulup üsesin. Baxetin de var iken, siyençiden boş kaldırmazsın indi. Gülnur, ben zor yumuş hem iltifat bilen geldim. Ne sağlay? Onday zor iltifat bile yürüğün için bir zor rahmet indi. Sözünü vurgulap sırgalap duruda fayda yok. Yumuşum bine şol. Hazretimiz Nabir mahdumine servergen yavşitip civerdi. Narsa? Bik baxtlı saatte tuğansın iken bebkem, usta bika bulurga takdirinde yazgan küresin. Bine şol. Bütün toy çıgımın hazret uz üstüne ala. Bir tun, 2 yıl külmek, mamak şel, şitik kavuş kamzul, şehir yurganı, bir mamaklı bir mamaksız bişmek, bir nelikler olurga, 400 soğuk şah. Baxtın var iken kızım, Mahdumga kilesi yılga ukaz alıp üs yanına imam etmekçe. Hazret özü de 3-4 yıldan artık durmaz. Hazırdan uk işine de katı-katılar çıka başlagan indi. Kortsta vikenin de kımır elleri uzun bulmaz. Şol kadar devletke üzegez hoca bulup kalırsız. Ya Gülnur, toyla kaçan bilgilisiz. Bilmeyim şu. Server bebkem uzun niye itirbi? Sen ver akıllı kız oluyla cevap verir. Server bebkem. Abi. Niye itirsin? Yat jir tugil. Ulgen çağımda yanımda bulursun. Abi canım. Min Mahdumga şıkmayayım. Min ana süymeyim. Ol men adına sayın hatlar yazıp durdu. Min cevap vermedim. Min... Nerse? Ellesinin boşka sigen yigitin var mı? Min kızga başka kişiga. Abi canım. Meni Mahdumga berme. Menim başka sigen kişim var. Nerse? Abi canım. Abi bağrım. Meni hor etme. Şu bebkem. Min biteni bilem dip etkenim yok.
Үз бәхтең үзең белә, теләсәң нишлә. Şu Server balakay, akırın. Bu sözlerini kurşun falan işite kurmasın. Gözünü açtırmaslar. Hazretke kilim bulmuşa, elleki düşü kaynalağa kilim bulmakçı bulasın mı? Kilgen nimetinin kadırın bil. Farxiya abi, burşılıp yürüyüz için bek zor rahmet. Men Mahdumga çıkmayayım. Men onu suymayayım. Nikah balakay özü muhabbet tudura. Barımız da kız bulduk. Barımız da kiyevge çıkkanda başta suymadık, yıladık. Nikahtan son güvercinler şekilde tardık. Nikahta balakay 77 bin namaz oku savabı vardı. Evvelki Sinan'ın zayıflığından korkatırgansındır. Bir suda bürev tırırlık kış paranlarda. Benim öylem deysen derya Şeyh Mirza'dan okuğam deydi. Meni şeyil indi hayfe olup tura. Sigen yigitinden lekim tügüldür, bir mujiktir şunda. Evlarının bitnesini 10 bundan birle mulla olup gile. Uzaklamışa Hazreti Zümritler kabul etmekçi buladı. İnşan kilene bulursun. Kim? Farxi, Server bilə özün yaxşılab siləş. Server bəbkəm nərsə deysə men şuna riza. Menim Cihan Şağa barıb qaytasın bari. Rabbim Allah'ım. Olay şingel kalırga yaramay. Hazretimizin hatırı kalında var bit. Bugün irtege kuriyesi bulurga turabız. Şinazamızın okup telkin kılışı. Yasin çıkışımızda ol bit. Ahiret yağında uylarga girer. Men Server güngənin barısına da günəm. Onun tiləginə qarşı baralmayım. Mərhum atanasının vasiyatları da şulay. Rahmet abim. Bəbkəm, Abi. samavur qoyubdur. Men şeygə qaytıb jetərmin. Yarar. Farxi tutəngni şey şirni jibəligə yaramaz. Gülnur. Hazırga sağ ol. Şeygə qaytıb jetərmin. Ey Rabbim Allah'ım, ey Rabbim. Server, karşıma gelgenin kadrini bil. Olay yoramay. Məxdum seni büyük siyeyken devam aşık bulgan. Farxi tuti. Benim sözüm bir. Benim bilgili kişim birden vaqdam var. Men iki yoq qabulini olmayım. Nersi? So'nggi so'zing şolma. Şol Farxi tuti. Ana. Men ilşiga o'lim yo'q diler. So'ng sen oldan yigitlar hazırlab qo'yib devga shiğuni kimdan öğrendin? Otan anangdan namuslu kişiler idile bassa. Sen misiniz? Oy. Server Tutaş. Şu Server. Olay insafsızlanma. Karşındaki düşük aynolası tüven Məxdum basıp tura. Farxi abısay. Farxi abısay, benim Server Tutaş'a bir iki güne sözüm var idi, eğer de mümkün bulsa. Çıkar Məxdum çıkar. Farxi tuti. Çıkma. Yo'qsa men de çıqam. Hoş Məxdum gitti. Hoş. Server Tutaş. Server Tutaş. Eğer de men sizni tilim yoki qo'lim bilan ranjitsam, mana shu yoqti quyoshni ko'ru menga harom bo'lsin. Men sizni ehtirom etam. Men sizga o'zimning ish sirlarimni siylarga deb yo'shim bilan birga keldim. Meni yaratmog'ingizni, menim xatlarimga javob bermog'ingizdan anladim. Lekin siz meni anglamaysiz, ali Server Tutash. Menda jon, yurak bor. Belki siz mening mana shu jonimni, mana shu yuragimni anglarsiz, Server Tutash. Men sizni Nodir Mahdum qizg'anam. Yo'q. Men o'zimni sizdan qizg'andirga kelmadim. Meni qizg'angan kishi mening dushmanim. Meni Alloh qizg'anmagan bitta odamlarda meni qizg'anmasinlar, men tilaning. Afv
итегез, Сәрвәр туташ. Гафу итегез. Мин сезнең белән тупас сөйләшәм, гафу итегез. Утырыгыз, Сәрвәр туташ. Менә мин, Сәрвәр туташ, Алла тарафыннан җәберләнгән Салах хәзрәт баласы, зәгыйф кыяфәтле мәхдум, сезнең алдыгызга сезнең мәхәббәтегезне сорарга дип килдем. Юк. Сезне сатып алырга теләмим, Сәрвәр туташ. Миңа аз гына ышанычыгыз, миңа аз гына илтифатыгыз булса шул җитә. Сез мине бер вакытта да янып, üzülеп сөя алмассыз, ансы мөмкин дә түгел, мин аны беләм. Әгәр дә сез миннән җирәнмәсәгез, миңа шул җитә. Ә мин гомер буена сезнең аяк астыгызда туфрак булыр идем, Сәрвәр туташ. Мин сезне сөям, Сәрвәр туташ. Мин сезнең кара кашларыгыз, зифа буйларыгыз белән бергә җаныгызны, йөрәгегезне, мине сөйми торган йөрәгегезне сөям. Мин сезне кызганам. Ярамый. Сез мине бер вакытта да, хәзер дә, киләчәктә дә бер вакытта да кызганмагыз. Мин кызганыч түгел, Сәрвәр туташ. Мин кызганыч түгел. Мин сездән башка бөтен дөньяга дошман, ачулы кеше. Минем бары сезгә генә ачуым юк. Сез менә шуны аңларга тиешсез, Сәрвәр туташ. Менә мин, Сәрвәр туташ, 2 елдан бирле менә шушы авылда диварга кадакланган Шамаил төсле торам. Сезнең өчен, Сәрвәр туташ, сезнең өчен. Бәлки менә шушындый бөкре, ямсыз кыяфәтемдә сезгә андый сүзләрне сөйләү ахмаклыктыр, дәрсезлектер дә. Ансын мин уйлам. Мин ялгыз идем, аңлыйсызмы? 25 яшемә кадәр мин ялгыз идем. Сез ул ялгызлыкның авырлыгын белсәгез икән. Әйе, бәхетле кешеләр ул ялгызлыкның авырлыгын хис итә алмаячаклар. Менә мин, Сәрвәр туташ, 2 елдан бирле менә шушы ялгызлык азабыннан кутылып яши башладым. Сез куткардыгыз мине, Сәрвәр туташ, сез. Хыялымдагы сезнең җисемегез мине ялгызлык азабыннан куткарды. Мин хәзер урманнарга, зияратларга, су буйларына барып җырлыйм. 25 яшемә кадәр мин җырның нәрсә икәнен дә белмидем, Сәрвәр туташ. Сез миңа җан бирдегез. Әйе, мин җырлыйм. Җырлаганда бөтен күңелем белән җырлыйм. Каршымда сезне фараз кылып җырлыйм. Дөрес, мин мөнәҗәт көйләреннән башка көй белмим. Ләкин менә шушы мөнәҗәт көйләрендә мин үземнең бөтен хисләремне күрсәтә алам. Менә, Сәрвәр туташ, менә хәзер дә минем җырлыйсым килә. Юк, сез кемнәгез, мине орышыгыз, сүгегез, теләсәм эшләтегез, тик җавап кына бирегез. Кем белә? Бәлки мин моннан соң җырлый да алмам инде, Сәрвәр туташ. Her səhər vaxtında düşümdə görəm. Min sizne Sərvərcan siyam. Min sizne Sərvərcan siyam. Sərvərim yanamaq, aman. Sərvərim yanamaq, aman. Min sizne Sərvərcan siyam. Min sizne Sərvərcan siyam. Kubana güllarda taxtlar sayılı. Kubana güllarda taxtlar sayılı. Min sizne məhdum suyalmim. Min sizne məhdum suyalmim. Məhdum suyalmim. Aman. Məhdum suyalmim. Aman. Min sizne məhdum suyalmim. Min sizne məhdum suyalmim. Yangan yüreklerge şifadar olan, yangan yüreklerge şifadar olan. Min sizden
sizden servercan kütem. Min sizden servercan kütem. Serverim yanama aman aman. Serverim yanama aman aman. Min sizden servercan kütem. Min sizden servercan kütem. Yüreğim aşkışı başka kulağında, yüreğim aşkışı başka kulağında. Minsiz ne məhdum suyalmim, minsiz ne məhdum suyalmim, məhdum suyalmim, ah aman aman, məhdum suyalmim, ah aman aman. Minsiz ne servercan suyam. Minsiz ne servercan suyam. Minsiz ne məhdum suyalmim, minsiz ne məhdum suyalmim. Gönül, niye senin hoşatıp bu kozlarını bulay siberttin? Hoy, birsinden birsi simizler, xontağına koysan da yüz kızarırlık tübür. Nişe baş yüzleri? Nike baş. İkisi kıyığa tüşüp öldü, birsin tilgen urladı, birsin tige kıysami bağlarının bursay itleri buğan. Niye bulay yırta yılıktırasın? Salkınlar da başlanmagan biteli. Halağa jibertip sattırığa oyladım. Salkınlar tüşkenini tüksen tigi yılga köpek kırık alığı da var. Uzunun neşe baş. Benim bu yıl eller işlep kozdan vakit bulmadı. İki yagan 8'i burnap çıktı. İkisi mevkaşaklarında irişti şuvaldılar. İkisi nikrutlar sıyganlar. Nikrut digenler o tavuk kuzları falan ne bulgar? Nişlep seni tirgiler? Yaxşılık etkenge. Kışıgani hatlı yaxşılık eterge tırışsan şul hatlı üzünge düşman bulalar iken. Allah'dan kelgen kazanı bendeden kuru uze küfürlük. Sen şunluğun bile kuruluk. Üzlerinin saldatkada kitesleri kilmiş. Ferhi. Kimnin indi tuğ üsken jerinden, ata-anasından, tuğanlarından ayrılıp 25 yılga saldat hizmetine gitesi kilsin. Şol. Zarif neydim. Özü mene saldattan kaldır dep yalıngaş. Ni bari 30 pıtarışka. Hazret Darun kulağına saldım. Hey, bizning mujik nadan xodik ni bile. Taharati bo'lmagan ekan. Şol jin sug'ib ovozlari qishaygan, tillarin zahmat sug'ib hazır ularga jotadi. Mana shuni mendan ko'ralar. Yanasi daru kelishmagan emish. Ana. Aftah malayı, sıyırçık Sibg'at malayı, Otkuz G'ali malayı, Şıpçık Cihan malayı soldatdan kaldılar. Oy o şekilli tipseler timirizlerlik bulup jiriler.
Ұшыраған сайын рахмет Фәрхия бидилер. Бұларға ярамаған. Алла сақласын, башыңны Сібір жиберірлер. Алла тәқдирін, ләухәл мәфхуз язуын миннән күрәләр. Син аларға яхшылык, изгелек теләп йөрисең. Алар сиңа бас казырга торалар. Тәүбә. Моннан соң берсенең дә аягында, колагында бозмый. Аларның 40-50 пытарышларыннан башка да ризык бетмәгән булса, дөньяда турып булыр әле. Мискин, бик әйбәт егет. Бер елны безнең җиребезне дә уртактан сүләп бирде. Бер дә хыянаты булмады. Тәкъдирдә язылган булгач әйбәт начарлыкка карамый шул. Ләухәл мәфхузда җин зәхмәте сугып үлү язылган булгач каталап булмый инде. Шулай ук үләр микәнне инде мискин? Хәзрәт әйтә, ата кафир җине калган ди. Аның шифасы юк ди. Туктайлы кем Гөлнур. Сүз яра сүз чыгып онытып китмим дим. Хәзрәт мине тагын шул Сәрвәр турында сөйләшергә дип җибәрде бит. Нишлисез инде, нигә булай кире кагып торасыз? Аллага шөкер, быел казларың да күп. Гөрләтеп туйгыда итәсез бит. Мәгъдүм инде тәмам саргайып кибеп беткән. Алдыгызга килгән нигъмәтне нигә кире кагып торасыз? Әнә Сәрвәр турында хәзердән үк әллә нәрсәләр чыгара башладылар. Нәрсә тагы? Ятим баланы кайсы рәнҗетмәкче була? Ишеткәнең бармы? Бик сөйлиләр. Янәсе Сәрвәр хәзрәтнең хезмәтчесе Исмәгыйль. Нәрсә? Ни булган? Я Рабби, кайсының гына теле кыртлады икән тагы? Янәсе хәзрәтнең хезмәтчесе белән Сәрвәр арасында гыйшык бар имеш. Исмәгыйль Сәрвәр янында кунып та чыккан ди. Мин ышанмадым. Булмас мәйтәм, Сәрвәр андый кыз бала түгел ди. Кунып дитеп йөрүләре юк. Ансы ялган. Сәрвәр Исмәгыйльне сөя, ансы чын. Әйтсәм әйтим инде, тик зинһар өчен кешегә чыгара күрмә. Бер-ике атнадан туй ясап, Исмәгыйльне йортка кертәбез. Мин үзем дә ул баланы улым шикелле күрәм. Ата-анасыз ятимлектә үссә дә, менәме дигән тәүфикле егет. Менә шуңар күрә казларны да йылкырга ашыктык. Алай, үзең дә әйтеп бирдең инде. Тәүбә, Гөлнур, син үз акылыңдамы? Әллә сиңа да җен шаукымы тигәнме? Бар, Суфига барып тәлинкә яздырып ич. Юкса мәгъдүмгә бирмичә, ата-анасыз җинияттан туган табылдык Исмәгыйльгә кыз бирәләрме? Тәүбә, мин аңа өтемне дә бирмәсем. Йорт җире бармы? Кардәш кабиләсе бармы? Туган тумачасы бармы? Кунак-кудагый дип әйтерлек кеме бар? Арагызда шашкансыз. Моннан соң оятка килергә. Аллам сакласын, тәүбә, әстәгъфируллах. Хәер, ата-ана тәрбиясе күрмәгән кызга зимагур килешмичә кем килешсен? Остабикә булып түрдә утырырга теләмичә, тотты бер зимагурга хатын булыймыш. Әстәгъфируллах, тәүбә. Хош. Гөлнур, күзеңнең нуры беткән. Җен суккан үзеңне, әстәгъфируллах. Шәйтаннар ялаган җиргә. Җиннәр юк, әстәгъфируллах. Башка буйттан әстәгъфируллах, тәүбә. Я Рабби, нигә генә әйттем? Хәзер инде ул бөтен дөньяга фаш итәр. Allah saklaсын, aralarını bızıp koya görmesinler. Sın indi İsmail kebek Arıslanda yigit var şağımda nişi gitip məktubga kız vermek gerek. Başım kattı. Miyem şirdi. Tukta tehletimle yanartıp namazımını okup alayım da
Şulay da Sufi'den bir iki tenike yazdırıp alırga gerek. Allah saklasın araların bızıp kıyak vurmasınlar. Abi. Yok sineydesin birinci. Sin. İyi sin ıstarak abi. Abi. Gülnur abi. Abi canım. Gülnur abi. Ota babadan kalgan yılan ötemiş yaram ediler. Kişke jigitler kırtmışı bundan çığı yok diler. İyi Gülnur abi. Jigitler de kırtmegeç. Kozmesi bulamını indular. Sol bekkem nisli. Abi canım kırtıginde. Kırtmasa kızlar upkalarlar. Ay upkali biz Gülnur abi kırtıginde. Şekerlik tabi. Şeker azrak. İyi abi canım biz şekerli kızlar alırlar. Ay şekerlerimizi bizginde. Eşleri biz Gülnur abi. Kırtıginde. Jigitler siz kumur şirketinde Gülnur abi. İyi. Ata baba cılası indi. Eyde kırtlısı. İyi abi canım. Gülnur abi dik sonra. Kınan cavsın. Ege kızlardan seyircisini alabilir. Siz Галиаскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театр артистлары башкаруында Кәрим Тинчуринның «Сүнгән йолдызлар» исемле әсәре буенча куелган спектакленең беренче өлешен тыңладыгыз. Рольләрне башкардылар Сәрвәр, Флора Хамитова, Исмәгыйль, Ялчы егет, Наил Әюп, Надир Мәхдүм, Ринат Таҗетдин, Гөлнур аби, Галия Нигъмәтуллина, Фәрхи, Имче карчык, Асия Харисова, Фатыма, Фирдәүс Әхтәмова, Сиражи, әкиятче карт, Дилүс Ильясов, Шәйбәк, Ятим малай, Найла Ибрахимова, Староста Җиһанша, Илдус Валиев, Ибрахим, Халим Җәләл, Хаммат, Рәшид Шамкай. Егетләр, кызлар, академия театр артистлары Фирдәүс Хайруллина, Дания Нурлы, Рәмзия Хисамова, Рәшид Галиәкбәров, Илдар Хайруллин. Спектакльнең режиссеры Марсель Сәлимҗанов, монтаж режиссеры Хидаят Султанов. Музыка язган һәм халык көйләрен эшкәрткән композитор Салих Сәйдәшев. 1970 еллар башында магнитофон тасмасына язып алынган бу спектакльнең икенче өлешен иртәгә 15 сәгать 10 минутта тыңлый аласыз. Казан сөйли. Хәерле көн, хөрмәтле радио тыңлаучылар. 15 сәгать 10 минут. Хәзер без сезнең игътибарга Галиаскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театр артистлары башкаруында Кәрим Тинчуринның «Сүнгән йолдызлар» исемле әсәре буенча куелган спектакльнең икенче өлешен тыңларга тәкъдим итәбез. Рольләрне башкаралар Сәрвәр, Флора Хамитова, Исмәгыйль, Ялчы егет, Наил Әюп, Надир Мәхдүм, Ринат Таҗетдин, Гөлнур аби, Галия Нигъмәтуллина, Фәрхи, Имче карчык, Асия Харисова, Фатыма, Фирдәүс Әхтәмова, Сиражи, әкиятче карт, Дилүс Ильясов, Шәйбәк, Ятим малай, Найла Ибрахимова, Староста Җиһанша, Илдус Валиев, Ибрахим, Халим Җәләл, Хаммат, Рәшид Шамкай. Егетләр, кызлар, академия театр артистлары Фирдәүс Хайруллина, Дания Нурлы, Рәмзия Хисамова, Рәшид Галиәкбәров, Илдар Хайруллин. Спектакльнең режиссеры Марсель Сәлимҗанов, монтаж режиссеры Хидаят Султанов. Музыка язган һәм халык көйләрен эшкәрткән композитор Салих Сәйдәшев.
Qazlarını bulay sibirttin. Oy. Birsinden birsi simizler. Xon tağına koysan da yüz kızarırlık tübür. Nişe baş yüzleri? Nike baş. İkisi kıyığa düşüp öldü. Birsin tilgen urladı. Birsin tige Hisami bağlarının bursa itleri buğan. Niye bulay irte yılıktırasın? Salkınlar da başlanmagan biteli. Halağa jibertip sattırığa oyladım. Salkınlar tışkanını kıtsan tige yılga kibip kırık alığı da var. Uzunun nişe baş. Benim bu yıl eller işlep koldan vakit bulmadı. İki yadan 8'i burnap çıktı. İkisi bep kaşaklarında ilişti şu kaldılar. İkisi mikrutlar sıyganlar. Mikrut degenler o tavuk kuzlarifına ne bulgan? Nişler seni tergiler? Yaxşılık etkenge. Kışıgani hatlı yaxşılık eterge tırışsan şul hatlı özüne düşman bulalar iken. Allah'dan kelgen kazanı bendeden kuru uze küfürlük. Sen şunluğun bilen kuruluk. Özlerinin saldatqa da kitesileri kelmiş. Ferhi. Kimnin indi tuğ üsken jerinden, ata-anasından, tuğanlarından ayrılıp 25 yılga saldat hizmetine gidesi kelsin. Şol. Zarif neytem. Özü mene saldattan kaldır dep yalıngaş. Ni bari 30 pıtarışka Hazret Darun kulağına saldım. Hey, bizning mujik nadan xolik ni bile. Taharati bo'lmagan ekan. Şol jin sug'ib ovozlari qishaygan tillarini zahmat sug'ib hazır ularga jotadi. Mana shuni mendan ko'ralar. Yanasi daru kelishmagan emish. Ana. Aftah malayı, sıyırçık Sibgat malayı, Otkuz Gali malayı, Şıpçık Cihan malayı soldattan kaldılar. Oy o şekilli tipseler timrizerlik bulabilirler. Işırağan sayın rahmet Ferhiye bililer. Bularga yaramağın. Allah saklasın, başını Sibir jiberirler. Allah takdirin levhal mefhuz yazıvın mindən kureler. Sinalarga yaxşılık, izgilik tilep jiriysin. Olar sina bas hazır hatıralar. Tövbe. Bundan son birsinin de oyağında, kulağında bozmayıp. Olarının 40-50 pıtarışlarından başka da rizq bitmegen bulsa dünyada turib bulur әлі. Miskin. Bir gaybat yigitiye. Bir yılını bizning yerimizni davuttaktan sülep birdi. Bir de hıyaneti bulmadı. Takdirde yazılgan bulgaç heybet taşarlıkka qaramayış ol. Levhal mefhuzde jin zahmeti soğup uluğu yazılgan bulgaç katılak bulmayın da. Şuna yok ular miken neydi miskin? Hazret eyti, ota kafir jini qalgan dey. Onun şifası yok dey. Tıktalekim Gülnur. Söz yere söz çıkıp unutup gitmeyim deyim. Hazret meni tağın şul server turunda söyleşirge dep jiberdi bit. Neştesiz endi nega bulay keri qağıp turasız? Allah'a şükür bıyıl qazların da köp. Gürletip tuyg'naytesi bit. Mağdum endi tamam sargayıp kibip bitken. Oldığızga kelgen nimetni nega keri qağıp turasız? Ana server turunda hazırdan öp elle nerseler çıkara başladılar. Nesse tağı? Yetim balanı koysalan gitmekçi bular. İşitkenin var mı? Bek sürüler. Yenesi server Hazretinin hizmetçisi İsmail. Nesse? Ne bulgan? Ya Rabbi,
Qaysının nətili qırtladı ikən tağı. Yenesi Hazretinin hizmetçisi bilen Server arasında gıyşık var imiş. İsmail Server yanında konup da çıkkan dey. Men işanmadım. Bulmaz mı etem Server andi kız bala tügüldü. Konup deytip yürüləri yok. Hansı yalğan? Server İsmail'ni siya ansız şın. Aytsam aytayım indi. Zinhar şın kişiga çıgarak görme. Bir qatnadan toy yasab, İsmail'ni yurtqa kirtemiz. Men özüm de ol balanı ulum şekilli görəm. Atanasız yetimlikte üsse de meneme degen tevfiklidir. Mene şunar göre kozlarını da yılkırga şıktık. Olay! Özünde eytip birdin indi. Tövbe tövbe Gülnur, sen öz aklında mı? Elletine da sen şavkımı tiyenme. Var Sufi'ye varıp telinke yıldırmış. Yoksa mehduga birmiş. Atanasız ciddiyattan tuğan tabıldık İsmail'e kad bireler mi? Tövbe, min ona ötümünü de vermezliyim. Yarım ciri var mı? Kardeş kabilesi var mı? Tuğan tumancası var mı? Kuduk dağı gibi eytirlik kene var. Ağızda şaşkansız. Bundan son boyutka gelirge. Allah'ım saklasın, tövbe estağfirullah. Hayır, otana terbiyesi kurmayan kızga zimağur kilişmişe kim kilişsin? Usta bir olup türde otururga tiremişe tuttu bir zimağurga hatın bulaymış. Estağfirullah, tövbe, pal, hoş. Gülnur, gözünün nuru bitken, jet sokkar gözünün estağfirullah, şeytanlar yola bakmayacaklar, jinler yoksa estağfirullah dene, başkan boyuttan estağfirullah tövbe. Ya Rabbi, niye eyttin? Hazırın yol bütün dünyaya faş eder. Allah saklasın aralarımızı koyak görmesinler. Sonunda İsmail gibi Arslan da yigit parçağımdan işi gidip Maktum'a kız vermek gerek. Başım kattı. Miyem şirdi. Doktor tehletimle yanartıp namazımı okup alayım da şulay da Sufi'den bir iki tenike yazdırıp alırga gerek. Allah saklasın aralarımızı koyak görmesinler. Abi. Yok sen eytesin birinci. Sen eytesin. Sen eytesin. Eytesin. Sen ıstarap ver. Abi. Gülnur abi. Abi canım. Gülnur abi. Ota babadan kalgan yılan ötemiş yaram ediler. Kişke jigitler kırtmış bundan çığı yok diler. Gülnur abi. Jigitler de kırtmegeş. Kozmesi bulamını indiler. Sol bekkem ismi. Abi canım kırtıginde. Kırtmasa kızlar upkalarlar. Ay upkali biz Gülnur abi kırtıginde. Şekerlik de bit. Şeker azrak. İyi abi canım biz şekerli kızlar alırlar. Ay şeker bilememizi biz günde. Eşleri de Gülnur abi kırtıginde. Jigitler siz kumuşsuz günde Gülnur abi. Ata baba yılası indi. Eyde kırtlısı. İyi abi canım. Gülnur abi dik zırafına cavsın. Eyde kızlardan sevmişsin ama bizi. Server bekkem. Abi. Men hazır Sufi'ye barıp qaytam. Soňa kalsam yönüne otururuz. Yaramağan işleriniz bulmasın. Yarı Gülnur abi. Mulla kızlar şekilli insaflı bulurumuz. Server. Abi. Nasıl? İsmail de bulamı? Vakti bulsa kelirge bulgan. Birer yarı yumuşqa jibermeseler indesin. Tışı kulundağı tışı şol. Toy turunda sileşiniz. Atığız şabığız çıkmaz burun tezrek tuyutup kalayık. Yüreğim mene elle nerse sizgen kibik öz aldına kaynattıra. İyi abi canım. Rahmet. Burşulma. Kilse yitirimin. Server bekkem. Abi. Nerse abi? Server bekkem. Abi. Karalı. Gözlerimnin nurları bitmeyen mi? Yok abi bitmegen. Likşe bik matur. Yarı bekkem. Yarı
Бітмеген болса ярый. Шулай да Суфидан бір-екі тәнінке яздырып алырға керек. Бәлә қаза аяқ астында йөри ул. Havalarda bilgen ayşadır, uğran saylı kularga, meclis kırıp canka yoy kütedir, seyemir kem deyip kışarga. Meclis kırıp canka yoy kütedir, seyemir kem deyip kışarga. Күптән көткән, тиргән, безгә килгән, нинди хәбәр алып килгән ул? Сине сагынып яткан ай егеттән, илче булып сиңа килгән ул. Сине сагынып яткан ай егеттән, илче булып сиңа килгән ул. Ya Cami, qazımasını çık bara. Jigitlar kiritasizmi? Gulnur abi ruxsat etami? Nechuk endi? Kiritamiz. Sen kelishga qolma, qarani. Alla hozir kirasanmi? Biz yigitlarga xabar jiberdik, endi hozir kelib yetarlar. Yaxshi. Senga da Maftuxani jiberganim ko'rdingmi? Yo'q, endi ko'rmadim. Qo'yan ko'raymen demay Maftuxani. Sarvar Jami, ne bit? Mag'dumning da kelasi kelabit. Ha? Yigitlar yanami? Haye. Yo'q, qizlar rozi bo'lmaslar. Onasi mening ko'zlarimni qaraydi-men. Onun yılan tusi yaltirab turgan ko'z qarashidan qo'rqam. Yo'q, ul bek o'tengan edi. Men shikdagina o'tirib turaman dey. Onasing agar sen ona kiritmasang, ul meni boshqa olg'a yumush bilan jibaram dey. Sarvar, kirt endi o'zing. Sen menda bir qizg'anam ul besharani. Ana ota-onasi bilan da bir tartinash olmay, so'nggi vaqtda butunlay shoshqan tus yuriy boshladi. Sarvar, kirt endi. Yori kelsin. Yigitlarga qizlarga bildirmishagina kelgizaymi? Bo'ldi. Silashdik. Bo'ldi. Ismoil. Aw. Abi ayta. Narsa dey abi? Abi ayta. He? Abi ayta, otning kunishida to'y etib olaylik dey. To'y? Iya. Sarvar. Bulay. Kelali, o'tirali, kelali, bundarak, yaqinroq kelali, Sarvar. Yuragim qo'rqadi. Orag'izni biza ko'rmasinlar dey. Bek shabaytgan, aytali, abi yandan kirgani. Kirmagina turadi. Nima demagay, men bugun to'y etarga riza. Agarda sizning shab bo'lsin desang, ana, yertaq 5 matni qo'ltiq ostına qistiramba shoqmana kelib yetam, bittiga vassalam g'ali. No malay, dushmanlarning yuraklari yanar esana. Sening hali shulay dushmanlaringda bormi? Hali tag'in. Yo'qda. Sen shurayda sendan kunlashishlar tavalayindir. Ayda kunlashsinlar. Ikki yatimni kunlashlari qiziqdi. Ayda o'tiringlar. Yori. Xotinlar tisa shiron bir joyda tiqildab o'tirmayli, bor. Bor. Yari ketdim. Ne bit? Ismoil. Sina qolmaymi? Yaxshi. Ne Sarvar, kelali. Kelali Sarvar. Ne ana qora. Ko'rasizmi? Yo'q. Ishimsiz. Yari, men ketdim. Sog' bo'l Sarvar. Xo'sh. Kim bilan uğraştın? Mayam. Işıgızını sizdim. Utsuz tütün bulmu degenler şul burungular? İl ağzımdağı söz dürüst mü elle? Dürüst Fatima canım, dürüst. Bir atnadan şıbıldık tıkarga gelirsin ya mı? Evet. Hayır şu bitu? Onun yüreği bay. Şu yüreği yine bulmasaydı. Yarı. Hayırlı bulsun. Dilesəgiz nişləgiz. Oy, Server.
Хәзер бит җегетләр килеп җитәләр. Йосу. Иләрне җыштырып алырга кирәк. Ике якка эскәмияләр көтә торыгыз. Мин түбәнешкә барып киләм. Аларның серләрен белеп киләм. Фатима җаным озак тора торган гадәм. Хәзерләнә торыгыз. Хәзер бит җегетләр килеп җитәләр. Иләрне җыштырып алырга кирәк. Ике якка эскәмияләр алып килеп куйган. Сәмәр, менә күчтәнәчләрне шушы скәтергә салырбыз Алла. Кызлар килегез әле. Кызлар, җегетләрдән бу сагаялы түләтәбез. Иң беренче синнән түләтәбез. Сәрвәр, Гөлҗамал, бар канатлар алып кил. Ярый, Сәрвәр, бу сагада без икәү торырбыз. Бу җибегәннәрдән булмас. Фатима җаным, мин аның сүзләрен дә хәтерләп бетермим, үзең генә әйтерсең. Теге шулай ук башын катырды менә. Әкрен сиздерәсең. Канатлар алыгыз. Кая сөлгеләр китердегез? Нык бул, катсыз бул. Никадәр каты бәгырле булсаң, җегетләрнең шул хәтле күңелләре була. Канатлар алыгыз, җибеп тормагыз. Акча салмыйча канат. Юк инде, юк. Җегетләр киләләр. Капшар, янчыкларыгызны капшап, берәм кирегез. Кызларым шок. Бар. Беренче Ибраһим килә. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Кызларыгыз, юкла, козларыгыз симез булсын. Җегет сиңа кем кирәк? Кара кашлы кыз кирәк. Нишкә соң ул кирәк? Әнгәгә килен кирәк. Җегет сиңа ни кирәк? Миңа нишкәбил кирәк. Нишкә соң ул кирәк? Ансыз яна яшь йөрәк. Егет сиңа кем кирәк? Каз мамык ястык кирәк. Казлар без мамыксыз, кызлар йоклы ястыксыз. Шуны да син белмәгәч ни килисең вакытсыз. Кызларыгыз каз, башыгыз тас, күзегез тос, үзегез котсыз, ә бурныгыз курнос. Курносмы? Бик матур. Егет сиңа кем кирәк? Ак каз канаты кирәк. Мә? Нишкә соң ул кирәк? Ушарга? Нишләргә? Матур кызлар кычарга. Инде карга, буш булса ума кызларга акчаң кая? Акча сезгә кирәксә, менә ул бездә бер кисә. Менә. Канат. Кая ул? Мин алам. Әгүзу биллаһи. Сәкә утайганы. Ибраһим. Мина шайтанир-раҗим. Акчам шибәрме үзем җитәрме? Акчам тулы ясты, үзем албасты. Кагылма миңа исәр. Жүләр. Җигет үзәге мунчарәге.
Kızlar tilagi yürek üzəgi. Yalın sıra. Qayda yalın? Canlı javalım, salam tüşəgim, havadağı yıldızım, sudağı qındızım, sazdağı sayrap tura. Gitti. Fatima buldu. Fatima buldu, gitti. Bora. Mə, al. Nerse o? Ya al. Yarı kal. Yok, başta sen al. İşlesen tişin sınar, ubalsan ışın oңар. Gittinde. Ay, öttü bana. Kirmekşi olasız. Şığız Ali, şığız. Tülibes. Jigitsine kim kirek? Adam başka. Yeşil alıyor. Münesiz gelinliklerden uzağa yağlı. Balığız. Frenlikler yıkılsın. Tabağınızda ut bulup da kalsın. Yarı kızlar alığız, rizık bit alığız. Kirigiz. Kozlarınız simiz bulsun kızlar. Kozlar biz simiz, biz iyigiz, jigitli. İzgilikten yüdegen mine kilir. Eniga kilin bulur bike bulup turdatır kız jibirler jayora vurur yazurun jayar kız munşaya. Ne bayar? Atların yok jigerge, sıyırın yok savarga, uturun yok yağaga, kimin yok kerge, kanatın yok ışarga, itik karga. Sen olsan barısı da bulur. Munşası da yağılır, kanatı da tavılır. Kanat satan. Min alam. Yigit sina kim kirek? Kanatlı yaş kız kirek. Nişke soğul kirek? Kanatında ışarman, uzun sıyıp ışarman. Kanat hakkı 100 altın. Alağan alsın, al. Nerse o? Yok. Yarı kal. Yok, başta sen al. Assalamu alaikum kızlar. Kozlar.
Kızlara kız siyimiz bulsun. Алай болсын. Сиырның мүгізі, қазның игізі, қыздың сүймізі яқшы болады китап. Жігіт сиңа кім керек? Қара қашлы қыз керек. Нишка сыңыл керек? Әнеге келін керек. Жігіт сиңа не керек? Нишке білі қыз керек. Нишка сыңыл керек? Ансыз яна яш жүрек. Егіт сиңа кім керек? Қаз мамық ястық керек. Қазларыбыз мамықсыз, қызлар йоқлы ястықсыз. Шуны да сен білмәгәш не керейсің вақытсыз? Егіт сиңа кім керек? Ақ қаз қанаты керек. Нишка сыңыл керек? Құшарға. Нишләргә? Матур қызлар құшарға. Иетті қарға, бушқыл салма қызларға. Ақшаң қоя? Ақша? Ақша, мағдым берен. Ақша сізге керексе міне ол бізде. Бір кісе. Қанат сатам, қанат сатам. Қоя ол, мен алам. Ақшаң жетерме, өзің шиберме? Ақшам жетер, өзім шибер. Қағылма меңа исәр, қоя ялым. Міне, ал. Нәрсә ул? Ял. Ярый қал. Yok, başta sin al. Umuştular. Qazqanadı yaşamaq, qazqanadı zırqanat. Xeyla, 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 zırqanımız bu yaşam. Xeyla, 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 zırqanımız bu yaşam. Mağdum, ayda qonata. Ayda mağdum, ayda. Mine, Server, mine. Мәхдүм. Кирәкме? Мәхдүм жаны. Нигә дип син безнең арага килергә булдың әле? Әллә Ясин укыргамы? Син наданны күрергә дип килдем. Тешле юл безнең вакыты. Сән, мулла халкында тиштә булмаса нәрсәгә ярый дию? Бөтен авылның симез казларының ботын кимерергә кирәк ичүләргә. Син алайбек телеңә салышма. Бездә дә бит ул бар. Менә ул. Телек күрсәт. Карале, Мәхдүм. Мәхдүм, синең ул телең Коръән укып шулай үскәнме? Әллә бәлеште башка? Ярый тыңла. Син кирәк. Син егет минем белән сынашып карарга телисең ахырсы. Әйдә көчеңне санап кара. Сугышасың киләме дә көрәшәбез. Мәхдүм, туган, кибәнең ишелер дип куркам бит, әй. Нинди кибән? Аркаңда. İbrahim, Сүздәген әйткәнсең, зәгыйфь кешедән бәлеш кырсактан җиңдереп маташасың. Нигә сез мине рәнҗетәсез? Нигә рәнҗетәсез? Рәнҗетерсең сез муллаларны. Мин мулла түгел. Минем сезнең шикелле буласым килә, аңлыйсызмы? Мин сезнең шикелле булырга дип биргә килдем, сезнең шикелле. Безнең шикелле булыр өчен башта бу кырыңны, шуна сабарлар. Ах, шулаймы? Мәхдүм пышак чыгарды. Сансызланмагыз. Мәҗлеснең ямен җибәрмәгез. Егетләр, Мәхдүм минем кунагым, аны рәнҗетерлек бер генә сүз әйтсәгез дә бәхил түгел. Рәхмәт, Сервер. Бик зур рәхмәт. Ичмасам сез мине аңладыгыз. Бик зур рәхмәт. Кара, пышактап килгән. Мәхдүм. Утыр. Егетләр, туташлар. Сез мине бүген үз арагыздан кумагыз. Мин сезгә комачауламам. Мин әнә тегендә пычмакта гына утырмын. Сервер туташ. Миңа әнә шунда гына утырырга рөхсәт итегез. Утырыгыз. Ибраһим. Хаммат. Сез миңа рәнҗимәгез. Минем бит сезгә ачуым килде. Бит сез әйтмәсәгез дә мин үземнең шайтанга шаган кыяфәтемне беләм. Сез уйнагыз, җырлагыз, биегез, көлегез. Менә, туташлар, менә мин сезгә менә бусага ел алып килдем, менә. Алыгыз, ал. Миңа каз канаты кирәк түгел. Аны миңа сатучы булмаячагын белеп килдем.
Siz oynagız, jırlagız, biyigіз, күлігіз. Мен мына шеттегіне отырам. Мына берді. Ойнағыз, ойна. Рахмет, Мәхдүм. Бүләкне бигрәк күп алып килгәнсез. Мәхдүм, сіз бұл шайырларны гаепләмәгез инде. Юк, мен бүтіннәй юк. Мені бүтіннәй юк деп ойлағыз. Мен берді юк, мен бүтіннәй юк. Мәхдүм, біз инде туған надан кіші, тупас тілі болабыз біз. Келзін хармыңа үпкәләмә. Мен бит өзара көңілі болсын деп кенә шаярған едім. Әйдә біздің білән бірге ойна, көңіл аш. Қызлар, егетлер, Мәхдүм дә біздің білән ойнасын, ә? Ойнасын сән? Рахмет, егетлер. Рахмет, бексір рахмет. Сіз ойнағыз, жырлағыз, бейгіз, күлігіз. Міне бит ол, біздің Исмағил басағына ол айдал Исмағил, әйді. Қарады, Мәхдүм. Әлі өзің басасың тұғана, намаз оқыған аяқлар сығыл ұшан болады. Мағылым шынында. Әйді өзің бейгіз. Шамаға тоқтатығыз, қазірік тоқтатығыз. Bu ne iş Мәхдүм? Bu ne iş? Килеш ме бит? Килеш атырғаны іш түгел. Бұлайғына, Жиһан шағир, бұлайғына. Еміш бар. Исімнәрігіз шыққан егітлер, барғызда міне шунда келіп басығыз. Сейфеттинов Ибрахим. Нәрсе бар, Жиһан шабзы? Бас. Хамматыным. Не бар? Бас. Салихов Мүбәрәкша. Yok olmanda. Тубарышта ол, Жиһан шабзы. Қазым өсінде, ие. Ғалиев Қасим. Мен. Ахмадуллин Исмағил. Исмағил. Қаралы Жиһан бабай. Бұл нәрсе болып шыға енді? Бас. Исімнәрігіз шыққан егітлер, барығызда менің білән қараулыйына ертәгә қалаға кетеміз. Жиһан шағир. Сен нишек мында, Мәхдүм? Сен нишек мында? Килеш ме бит? Бұлайғына, Жиһан шағир. Не үшін бұл егітлеріні қалаға алып барасыз? Шақырғанна. Қаралырға ерте битер. Патшадан урядникка хабар келген. Келесі ел көз қараласыларының барысында бұйыл наборға жиярға. Илге афат келді. Суғыш шыққан. Суғыш? Айдағыз, егітлер, менің арттан. Хуш bir zaman. Amin. Суғышқа бармайым. Мен суғышқа бармайым. Мен ғариб. Мен бүкірі, мен соғышқа бармайым. İki yaş yürek bir atlaşında gırlatıp toy yasıbız degende ilde soğuş başlanıp gide. Babay, soğuş ne için başlana? Patşalar uzara ızgışalar da, eyde halıklı koyup soğuştıralar. Niye? Patşalar üzeri soğuşmuyor mu ne? Yok, üzeri soğuşmuyor. Soğuş bit ol oyun tügel oğlum. Karılı babay. Olay bulgaç nigelsin? Patşalar soğuşa deb eyteler. Çünkü patşalar il bilen idare ete. Babay, eğer de bizning patşa başka patşanı jengip çıksa ne bola? Jengip çıksa mı? Şehirler ala, jir ala, ko'p ittirib aqsha to'lata, kontribut ala. Kontribut? Ansı nerse degan so'z tag'in babay? Ansimi? Ansi ko'p ittirib aqsha, oltin bilan. Babay,
уланылган җирләр, шәһәрләр контрибут акча кемгә була? Кемгә булсын? Байларга, патшага, генералларга була. Эй, бабай, халыкка булсын иде ул. Халык сугыша бит. Андый закон юк шул, улым. Бабай, әгәр дә беркемнең дә сугышасы килмәсә, сугышка бармаса ни була? Ул вакытта төрмәгә утырталар, ямылтыктан атып үтерәләр. Бабай, булай булгач мин өйләнеп тормам инде. Ник алай дисең, улым? Соң баламны җәфаланып үстерим дә, аннан тагын кинәт сугыш чыгып, сугышка куып үтерерләр, бармаса монда атып үтерерләр. Тегеләй дә үлем, булай да үлем. Эй, улым, сугыш ул бер вакытта да, җиңгән патшага да, җиңелгән патшага да ачлыктан, күз яшьтән башка бер нәрсә китергәне юк. Бабай, Исмәгыйль сугышка киткәнме? Исмәгыйльме? Әйе. Исмәгыйль сугышка китүен китмәгән. Тик İsmail canım. Sarvar. Yok yok. Ben seni jiberim. Sen qaytmazsın. Seni öldürürler. Men sensiz nishlarman. Borma. Qo'sh. Sarvar, to'xta. Digan ostuna. Undirga. Kiban ostuna qo'sh. Sarvar, to'xta, suyukli. Sen bizning taqdir shunday ko'rasan. Ajal yetmagan bo'lsa, balki qaytirmanda. Qaytmazsın. Bizningina baxtsizlikka qarshi podshosi ushashgan ekan. Abduradim, boshlarim qotdi, yuraklarim qisiladi. Farxiyabida kimni bitishmasam. Farxiyabi? Avun eshkatag'im. Dori ketirmoqchi edim. Balki shifosi bo'lib, qoladan kiri qaytarurlar o'zimni. Qo'y endi bizga dorivani. Onun için bir ko'pmi oqisha kerak, Sarvar. Ondan g'ina ishtirmas edali. Ana to'yga degan kulmaklarimni, silgilarimni, oqshalarimni berar edim. Ketirsin-gina edi. Yo'q, Sarvar, kerakmi? G'umr bo'yina yig'an kulmagingning, silgining rohatini o'zing ko'r, kerakmi? Sen bo'lmag'ach, ular menga kafinlikkami? Sen bo'lmag'ach menga oq kun bo'lar deysinmi? Bosh esan bo'lsa, malika bo'lar edali. Ketirsin-gina edi. Sarvar, kerakmi? Yig'lama, Sarvar. Sarvar, men hozir buramoqqa chiqam. Menga yigitlarga qo'shilgan kerak. Yaramay ko'zimni ishim. Men yigitlarga qo'shaman.
бәхилләшергә иртәрәк кил. Фәрхит үте җаным, анам бул. Үтенешемне кире какма, ни сорасам шуны бирер идем. Даруыңны бир, бәлки шифасы булыр. Чуакырын. Юк, балакай булмай. Аны алданрак әйтергә кирәк. Ышандырган кешеләремә дә җитмәй. Ул кыйсы ва түгел. Фәрхит үте җаным. Аяк астымда туфрак булыйм. Дарула Исмәгыйльне газиз башарам булмасын. Гомердә онытмас иде. Җибәр, балакай, мине юлымнан туктатма. Елда бер килә торган урагысты бит. Дарулап садакаларын уласы кешеләрем анда тилмереп мине көтәләр. Җибәр, балакай. Фәрхит үте җаным. Аяк астымда туфрак булыйм. Дарула Исмәгыйльне. Менә кызым. Картларны тыңларга кирәк. Мәхдүнгә чыккан булсаң, җаның тыныч, күңелең шат булыр я. Дошман безнең авылга килгәндә дә аны сугышка алмаячаклар. Әзерге заманда шундый ир, үзе бәхет, үзе хәзинә. Фәрхит үте җаным. Нәрсә тагы? Үткәннәрне мин Исмәгыйльдән башка барыбер яши алмас идем. Үткәннәрне онытып, бүген изгелегеңнән калдырма безне, Фәрхит үте җаным. Карары Сәрвәр. Бирсәм бирермен дә. Бик кыйммәт бит. Синнән файда итүем түгел. Фәрхит үте җаным, күпме теләсәң шул кадәр алырсың. Шифасы гына булсын. Шифасы була инде. Үткән елны 4 авылдан 15ләп егетне кире кайтардым. Менә хәзердә 10лап егет көтеп тора. Кеше ризыгына киреп булса да бирәм. Бәясе 40 патарыш булыр. Безнең арышыбыз юк. Әнә туйга дигән күлмәкләремне, сөлгеләремне, акчаларымны алырсың. Шифасы гына булсын. Ярый. Сүзеңне кире какмый. 15 сум акча, 2 күлмәк, 15 баш сөлге, 1 аш яулык алырмын. Алырсың. Тагын алырсың. Ярый. Берәр сөлге алырмын алайса. Күбрәк бирермен. Үземнең даруларга вакытым юк. Үзеңә генә өйрәтеп алдырам. Исмәгыйльне ян белән яткыр. Уң кулагы аста булсын. Шуннан соң менә шушы даруны аның колагына сал да, менә монысын аның өстенә сал. Башын селкемичә торсын. Башта уртыр чыдасын, шуннан соң колагы тишелеп ага башлар. Яисә авызы күзе кышайып калыр. Бисмилла әйтеп эшлә. Ярый. Кешегә әйтәсе булма. Аллам сыласын, әйтәмме соң? Әгәр кеше белсә, сиңа да, миңа да Исмәгыйльгә дә себер булачак. Ишетсәң колагым. Я. Кыямәт көнне дуңгыз булып кубыйм, кешегә әйтмәм диген. Валлаһи, биллаһи, кешегә әйтмәм. Ярый, утыр. Шифасы булсын, дуа кылыйк. Илаһи, Аллаһу әкбәр. Ярый, китер акчаларыңны. Бик аз бит. Фәрхит үте, менә мәрҗәнем. Бир, беләсеңне. Йөзегемне. Алкаларыңны. Йөрәк. Ярый. Бу даруның садакасы гына. Калганын кичкә киреп алырмын. Әгәр дә шифасы булып Исмәгыйль кире кайтса, тагын түләрсез. Анысын аңлаштырмас. Бик зур рәхмәт инде, Фәрхит үте. Фәрхит үте җаным. Даруларга үзеңнең вакытың юкмы ни соң? Урагысты. Сау, шифасы булсын. Сез Галиаскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры артистлары башкаруында Кәрим Тинчуринның «Сүнгән йолдызлар» исемле әсәре буенча куелган спектакльнең 2нче өлешен тыңладыгыз.
1970 еллар башында магнитофон тасмасына язып алынган бу спектакльнең 3-нче, ягъни ахыргы өлешен тиздән Россия радиосының яңалыклар чыгарылышыннан соң 16 сәгать 10 минутта тыңлый аласыз. Казан сөйли. 16 сәгать 10 минут. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, хәзер без сезнең игътибарга Галиаскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театр артистлары башкаруында Кәрим Тинчуринның «Сүнгән йолдызлар» исемле әсәре буенча куелган спектакльнең соңгы 3-нче өлешен тыңларга тәкъдим итәбез. Дару. Әби жаным. Нәрсә бар бәлкем, нәрсә бар? Әби жаным. Алай-булай кеше килсә, игә кертмәгәме? Исмәгыйльнең колагына дару салабыз. Дару? Ие. Даруын каян алдыгыз? Тегене. Әйтмәскә ант иттем әбием. Алкаларын бирдем. Ярый бәпкәм. Антыңны бозма. Шифасы гына булсын, шифасы гына. Була әбием. Әби жаным, алай-булай кеше фәлән килсә, игә кертмәгәме? Мин хәзер Исмәгыйльне генә китерәм. Хәзер әби жаным, хәзер. Ярар бәпкәм, кертмәм. Хәерле сәгатьтә булсын. Я Рабби, үзең мәрхәмәтеңнән ташлама. Мөмкинме? Biraz da yavuyken. İşenme Gülnur abi. Мәхтум, синме? Әйе, мин. İsmail кая? Мәхтум. Сәрвәр дә өйдә юкмы ни? Юк өйдә. Өйдә юк шул. Тиз кайтыр микән соң? Юк. Тиз кайтмас. Бүген бөтенләй кайтмас. Каялай китәсе булды? Тегене. Ничек әле? Аты кызы. Шишмәгә суга фәлән дип. Шишмәгә су. Мәхтум, хәзрәткә иткән садақам бар иде. Үзем бара алмадым. Тиз генә илтеп шуны тапшырсана. Нәзир садақам иде. Менәме? Аллаһ әкбәр. Менә моны сүземнән дуга кылып ал, кара тавык йомыркасы. Гөлнур аби, İsmail кайтса әйт әле, безгә кирип чыксын әле. Әти әйтә, йомышым бар иде. Ярар, бәпкәм, әйтермен. Кайткач ук барыр. Ул кайчанга кайтыр икән? Шул менә хәзер Сәрвәр белән бергә. Юк. Кайтмас, бүген бөтенләй кайтмас. Ярый, Гөлнур аби. Кайтса, безгә кирип чыксын. Üstümdən tau düşkən şekilli buldu. Ey Xudayım, İsmail'gə deyib hazırlab qoyğan sadaqamını da alıp gitti bit. Ənə, özləri də qaytıb kirələr. Yarı əli, uzattım özün. İndi kişi kırtməskə kirək. İsən mi abi? İsən mi oğlum? İsən sağına tırasın mı? Evet ki abi, seni söyle. Әби, бар, шығып тұр. Ярый бәпкәм. Кіші кірмәсін. Әйдә, жаным. Сәрвәр, тоқталы. Әйдә инде, жаным. Менә шуны құлаңа салырға керек. Менә күрдә тұр. Қаладан кире қайтарылар өзіңні. Тоқталы. Бұл дары өтірмәсмесің? Юк, өтірмей. Шуны салып бик күп кеше калган бит. Каян алдың? Соңыннан. Вакыт уздырырга ярамый. Әйдә инде жаным, ят. Тарса бар, нишләптер бер дә күңел тартмый бит. Соң, шулай итеп, мине гомергә елатырга уйлыйсыңмы ни?
25 ел бит. 25 ел. Гомерләре барлар 25 елдан соң да кайта. Әнә Түмәнәҗ Габдулла. Яшкә булып киткән карт бабай булып кайткан. Шулай да кайткан бит. Кайткан. 6 айда тормаган үпкә авыруыннан үлгән. Соң мин бит синнән башка бер көн дә яши алмыйм. Бер киткәч, син анда, мин монда гүриясе булырбыз. Чарасын күрергә кирәк. Халык шулай кулак бузып кала бит, Исмәгыйль. Туктале, кем салырсың аны? Үзем. Нәрсә эшләргә кирәген беләм. Менә монысын кылаңа салып, аның өстенә менә монысын салырга кирәк. Biraz авырту булыр инде булуын. Анысына гына чыдарсың инде, җаным, яме? Ярый. Хәерле булсын. Алай булай була калсам, бәхил бул. Бер ни дә булмас. Бөтен ил эшли бит. Әйдә. Я Рабби, шифасы гына булсын. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا الله يا خير خلاص محمد رسول الله خسر الياس أيدا جانم تقيق Bir gına sözündaş İsmail. İsmail. Min canımdan artık kurgan, süyen yarımını Үз кулларым белән үзем үтердем. Гөлнур, минем бигрәк Мин үтердем. Kızsın Allah. Nişlerdim. Үз кулларым белән үзем үтердем. Сәрвәр кирәкми, үз-үзеңне харап итәргә кирәкми, Сәрвәр кирәкми. Каршыгы, үзенең зәһәрле даруын бирмәгән булса, Исмәгыйль үлмәгән булыр иде бит, бабай, әйеме? Кем белә инде аны, улым? Карале, бабай, мөгаен ул сихер капшыгы карчык Сәрвәргә үч итеп, Бөкре Мәхдүмгә чыкмаган өчен шуның өчен үтеттергәндер әле Исмәгыйльне Сәрвәрнең үзеннән. Кем белсен инде, улым? Дөньяда явызлар күбәйде шул. Алла шуларның берсенә дә күрми микәннисең, бабай, Без Аллага кагылмыйк. Алла күктә, без җирдә. Син, улым, минем сүзләремне хәтереңнән чыгарма. Җирдә булган бөтен нигъмәтне кешеләр үз куллары белән тудыралар. Ул тудыручыларга булырга тиеш. Менә шушы сүзләремне онытма, улым. Ярый, бабай. Онытмам. Бабай, китик бу авылдан, Китик, бабай. Безгә китсәк тә була. Бабай,
Син миңа юлда барганда теге сүнгән йолдызлар хикәясендә сөйләрсең әйе бит, бaba? Сөйләрмен, улым, сөйләрмен. Карале, бабай. Исмәгыйль үлгәч, Сәрвәр нишләгән? Сәрвәрме? Әйе. Сәрвәр бик авыр көннәр кичергән. Суфидан тәнинкәләр дә яздырдым. Куркулык та кыйдырттым. İşan Hazretten de şıkırttım. Şifası bulmadı. Biyerekler de yaratışkanlar iken. İkişin sigan kavşalmıydıları dürüst göresin. Qarali. Dereye qoşatırğa gerek. Bek faydalı nerse. Yeyse kripki budki degen nerseni suğa salıp işirirge gerek. Kripki butkisinden jinler kaçadı. Ondan soň iden astına jabıp oşatmışa, ışırtmışa, jide kün jide tön tutarga gerek. Jin zahmeti urazadan kurkadı. Başım kattı indi. Aşağı suyunun da bir dereti kalmadı. Oşatmazga gerek. Oşasa da bar bir jin kursağına gına gitedi. Kazığımın çataşına bastırıp çaptırmadınız mı? Onun indi kurgan gazapları da jiterlik. Jinin koşururga gerek. Kıynağınız var mı son? Seni silisin Ferhi. Kıynargan işi kun küterilsin. Son jinlerin koşururga gerekle basakırısı Gülnur. Jinler. Sağma, Gülnur Astay. Ne işler bitiresiz? Kodaşanın hali nişik. Hayda Cihanşah Türdenuz. Yarar, Türden özüp durmasak da yarar. Konak bulup gelmedik. Ya bir dua. İlahi Kodaşanın hali nişik diyeyim. Bir kiye Cihanşah, bir kiye. Cihanşah, min eytem jinlerin koşururga gerek dim. Kıynarga gerek dim. Suyarga gerek mimi tağın jin karşıga kitelimindan keyt. Keyt, senin bilen talaşırga dip gelmedim. Sen nerse Cihanşah, ıstarısты başın bilen elle. Sen gine gerek edin mında. Urağısты jite bit, Gülnur Astay. Şoňarşı, kadaşa tirilmesen yıkılırбыз. Urağını kim urar? Şit kişiden urdırsan, 10 pıttan da kim almaslar. Sürgen, şeşken işin, miňa da tülisen bolur. Minimde ide artık kol yok. Ay, ongan balaydı. Urakta ona karşı çıgışı tirayak yok idi beyt. Ongan kulga kus diyediler şu. Eytme de indi Cihanşah. Özüňniň ullarından hat haber yok musun? Yok şol. Yok Gülnur Astay. Ulgenlerdir indi. Ulgenlerdir. Bir nişlep de bolmay. Bu yola sabanаңны min sır almam. Jiyin bala şağı arasında bir başım kaldım. Mana özümnikin nişik başkarırım iken deyip qıtımışıp tura. Şulak şarafi urtaktan sırıp şeşirge buldu buluğun. Orlukta urtak mı? Orlukta urtak. Tik mine servergine tirilmi biteli. Bir de kaygırma Gülnur. Serverinin jinleri Şulak şarafi kırığına tügülü yartağıl kırın urup taşlarlar. Jinler bitalar. O kız saban sırgında baka buğaz kiredi Mehmetcan Kart sin de şul. Baba, Cihanşah sin de bir hılıksızlanıp gitkensin iken. Hılıksızlanır da. Bütün il nujasın ıstarısты tarta bit. Oğul ıstarıstısı tarta. Bolustan kaytıp gelişem. Bolustan. Mına yol üstü bolgaş. Sizge de kağıla ketim dedim. Anda neler varsın? Soğuş biter diyen haberler yok mu? Yok Gülnur Astay, yok. Bir başlangaç dizgine bitmesin dul. Avuldan tağı 50 baş at sıratkanlar. Ya Rabbi bir mertebe aldılar bitindi.
Қалған атларны да жиып алсалар, ауыл халқы ашлықтан қырылып бітер. Олай дейме, Жиһанша, көфір болыр. Хақ мұсылманларға Аллахы Тағала ярдәмін берір. Әне, патшабыз әйтейміш дей. Суғыш біткәш, патшаға тоғырықлы болғанлары үшін мұсылманларға көп етіп жер су, бір алған орнына 2 ат берем деп әйтіп әйтейкенді. Кәм инде ул деп әйтіп әйтейкенді? Хәзірәт. Менә хәзірәт. Илдә болмағанны иләп ермә, тіліңә тилшә шыққара. Қорғышым қоралашым. Қаты сабан жетті, Гүлнұр астай, ойлашырға керек. Ярый сау бол, келіп шық. Әй, әллә кімдер файдасы үшін генә, балалар тігінде суғыш қырында интігәләр. Біз мында ғазап шигәбіз. Кемгә кирәк бу сугыш? Кемгә кирәк? Сау бул, Гөлнур астай, барып чык. Ярар, Жиһанша, барырмын. Үзең дә безне ташлап бетермә инде. Алла каргаган сәгатьләр безгә дә килеп җитте ахыры. Әйтмә дә, Гөлнур астай, әйтмә дә. Алла шул, Алла, Гөлнур. Алла ташламаса бурашамас дигәннәр. Аллага сыйынырга кирәк, Аллага. Әле шуны әйтәм, Гөлнур, җиннәр алар бер еләнсәләр. Саумы, Гөлнур әби? Әйдә, Фатима, әйдә бәбкәм. Сәрвәр кая? Күрмәй калганмын, чыгып киткән. Кыйга фәләнгә төшеп карап булмаса ярый инде. Хәләйбәтрәк түгелме, Гөлнур әби? Юк шул бәбкәм, һаман да шул бер килеш. Ор әле, Фатима, ат сіләгә ишерергә кирәк. Ат исеннән җен кашады. Тагын ни калмаган? Берсенең башына җиттең, инде монысын үтермәкче буласыңмы? Убырлы каршы. Ай, бик иртә сиңа тел чыккан. Кемне үтердең? Әйт, кемне? Старшинага әйтеп, арка тирләреңне тунатырмын. Күп сөйләшмә, ишмәсәм, шайтан каршы. Күпме җегетләрнең башларын ашадың? Камсыз аждаһа. Кемне үтердем, ә? Кемнең башына җиттем? Әллә синең сөйгән уйнашчыңнымы? Мин Хаҗи Гайфулласын кем үтерде? Салахины кем үтерде? Исмәгыйльне кем үтерде? Әҗәлләре җитеп үлделәр. Белмәсәң, хәзрәттән барып сора. Сез барыгыз да бер чыбыктан сүрелгәнсез. Инде хәзрәткә дә тел тидерә торган булгач, сөйләшеп тә торасы юк. Морҗа булуың җиткән икән. Әллә күрше авыл мөгаллимәсеннән шундый һөнәрләргә өйрәндеңме? Яхшы атадан яман туган нәрсә. Юнсыз. Атларның фатихасын алу урынына рәнҗетеп ята. Фатиха дигән була. Фейсрлар белән җыелып, арак эчеп йөргән шайтан карчыгының фатихасы кабул була торган булса, иртәгә үк кыямәт булыр иде. Алла! Кыямәт тә ахыр заманда булыр. Әллә бу сугышны тикмәгә дип торасыңмы? Барысы да синең шикелле урамәтләрнең гүнашчылыгы имансыз. Менә мен сиңа имансыз менә Кешеңдә кабарынма, үзеңә барсам куарсың. Шул кирәк. Гөлнур әби, Сәрвәр йоклыймы әллә? Юк, Махтум, чыгып киткән. Субханалла, субханалла, субханалла. Карале, Махтум, Сәрвәргә тәрәяк ашатырга кирәк. Тәрәяк исеннән җиннәр качады. Чыгып кит моннан, шайтан карчы. Нәрсә инде Сәрвәрнең дә башын ашарга йөрисеңме? Шактырга мин сине. Нәрсә? Әллә син дә җиннәндеңме? Нәрсә бу? Астагфирулла. Ла хавла. Буларның барсына да җин шаукымы кагылган. Бар, Суфига барып тәлинкә яздырыбыз, бар. Бар.
Мәхдүм, җибәрегез. Тынычланыгыз, Мәхдүм, тынычланыгыз. Ничүләр, шул бәкере шәйтанга сәрвәрне дипләп йөрим тагын. Бәкере шәйтан. Әле шулаймы? Җибәрегез, Мәхдүм, тынычланыгыз. Кытырган каршы тынычланыгыз. Менә кешегә ит яхшылык. Мин җүләр, шул шәйтан кыяфәтле җин алмаштырган нәрсәгә сәрвәрне дипләп йөрим тагын. Бәкере Мәхдүм, тынычланыгыз, Мәхдүм. Шул кыяфәтең белән өйләнергә җөрисең тагын. Гурбонет, мин сиңа кайтарырмын. Күрсәтермен әле мин сиңа гурбонет. Яхшы чакта чыгасың, ул безгә каршы юкмы? Кара, аны яклаган була. Бар, үзенә кияүгә чык. Гурбонын сыйпап ятырсың, маймыл авызы төстә авызыннан үбәрсең. Шайтан каршы чыгасыңмы, юкмы дим мин сиңа юк исә. Миңа сәбәркә. Җибәрегез! Җибәрегез мине, әтне булганса каршы атламасам. Тынычланыгыз, кытырган каршы ул явыз каршыганың сүзләренә карамагыз. Гөлнур әби салкын су китерәләр. Тынычланыгыз, Мәхдүм, тынычланыгыз. Фәткәм, менә салкын су эчеп җибәрәләр, хәл керер үзеңә. Аъуду биллаһи минәш-шайтанир-раҗим. Рәхмәт әби. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Бик зур рәхмәт әби. Сәрвәрнең хәле һаман да шулай бер килеш дисеңме әби? Аман шулай, алга бармый. Үләр илдә ахыры мискинем. Бигрәкләр дә бәхетсез бала икән. Ата-ана мәхәббәте күрмичә үсте. Хәзер инде әнә сөйгәненнән дә вакытсыз аерылды. Тәкъдире кара булган күрәмсең бәпкәйемлектә. Елама әби, елама кирәкми. Менә мин дә еламыйм әле. Минем кадәр аны яратучы, минем кадәр ихтирам итүче, җир йөзендә түгел, җәһәннәмдә дә булмас. Шулай да еламыйм. Нигә кирәк? Мине барыбер аяучы булмас. Мине Алла үзе аямаган бит. Тәүбә диген бәпкәм, тәүбә диген. Аллаһка телез айтма. Аңа телез айтмаскамы? Ул хәгәрдә минем кулымнан килсә мин аны. Мәхдүм. Көч юк әби, көч юк. Бәпкәм, әллә синдә? Юк әби, минем шашканым юк әле. Менә мине яраткан, менә безне яраткан Алла шашканга шый. Тәүбә диген бәпкәм, тәүбә диген. Ла илаһа иллаллаһ Мөхәммәдур Расулуллаһ. Укыма әби, укыма. Әгәр дә ул җүнне булса, менә минем шикелле, менә теге ил өстенә әҗәл таратып йөрүче карчыкларны яратмаган булыр иде. Минем каршымда хәзер әнә теге дәҗҗал карчык белән мине яраткан Алла арасында аерма юк. Икесе дә җинаятьчеләр ала. Мәхдүм. Я нигә дип мине менә шушындый кыяфәттә дөньяга яраткан? Бит эткә биргән матурлыкны да миннән кызганган. Я нәрсә? Әллә мине яраткан вакытта исерек булган? Я мине әдәм рәтле итеп яратса, дөнья җимерер иде микәнни әбия? Мәхдүм, бәпкәм, менә әфтиях тот, кашарлар. Кемнәр әби, кемнәр? Җиннәрең, бәпкәм, җиннәрең. Җиннәр. Ярый әби, мин артык сүгенмәм инде. Барыбер файдасы юк. Шулай бит, Фатыйма туташ. Син дә Сәрвәрнең хәлен белергә килдеңме, Фатыйма туташ? Бик кызганыч, бичара. Кызганыч шул. Бик кызганыч. Мин көннәр буена аның янында булам. Шул шашкан Сәрвәр янында рәхәт табам. Ул минем белән сөйләшә, җырлый. Мин дә аңа кушылып җырлыйм. Читтән караган кеше шөбһәсез мине дә шашкан дип уйлар. Ләкин мин бер вакытта да шашалмам. Мин бик теләп шашар идем дә булмый. Булдыра алмыйм. Шашар өчен Сәрвәр төсле җаннар,
Сәрвәр төсле фәрештә кыяфәтендәге кешеләр булырга кирәк. Ә мин бикер шайтан. Шулай бит, әт бит мин, әт бит. Николай дип уйлыйсызмы? Ә нәрсә дип уйлыйм соң? Алайса бикер пари. Җир йөзендә нинди ямсыз нәрсә булса, шул ямсызларның барысыннан да артыграк мин ямсыз. Шулай бит. Ә ул алай демейде. Шулай да ул минем күзләремә туры карый ала иде. Ә бит башкалар минем күзләремә туры карарга җирәнәләр. Кызык бит, ә? Кешеләр синнән җирәнсен әле. Алланың рәхмәте нинди киң. Ул берәүләрне булай итеп ярата, икенчеләрен тегеләй, берәүләрне матур итеп, икенче берәүләрне чирканыч итеп ярата. Балалар кузна уйнаган шикелле безнең белән уйный. Кузна. Бәлки, Алланың хайыбы юктыр. Бәлки ул мине бөтенләй белми дә торгандыр. Бәлки гайып бөтенләй башкададыр. Кем мине менә шушы кыяфәттә җир йөзенә тудырган булса, менә шул җәһәннәмнең төбенә йөстегән кадалсын. Һәр нәрсәнең хикмәте була диләр, Мәгъдүм. Хикмәт. Фатима туташ, Сәрвәр һаман юк. Суга фәлән төшеп үлә күрмәс. Бер бүгенге чыгып йөрүе түгел бит. Шулай икән шул. Biz Сәрвәр белән Исмәгыйльнең каберенә барабыз. Ул җырлый, ә мин Коръән укыйм. Беләсезме, ул миңа якын туганым төсле. Әле үткән җомга көнне без аның белән урманга бардык. Менә шунда ул миңа сүнгән йолдызлар хакында сөйләде. Бик матур итеп җырлады. Ә беләсезме? Сәрвәр миңа хәзерге хәлендә акыллы чагына караганда да якынрак. Әйе, ул минем белән сөйләшә, минем күзләремә карый, минем кулларымнан тота. Ә бит терелсә бөтенләй икенче төрле булу бар. Әйе, Сәрвәр миңа хәзерге хәлендә акыллы чагына караганда да якынрак. Гөлнур аби, карабыз аны, Сәрвәрне саклагыз.
Давалыйбыз деген булып, агу фәлән ишереп үтерсәгез, менә валлаһи дип әйтәм, ул хәзер минеке. Яртавылны суеп чыгармын. Ай, Мәхтүм. Гөлнур әби. Ул хәзер минеке. Аны миннән берәү дә тартып ала алмас. Эй, Фатима туташ! Әгәр дә сез минем йөрәгемне ярып карасагыз, хушыгыздан язар идегез җәһәннәм анда, чын җәһәннәм. Әгәр дә Алла үзе килеп эләксә, ул да янар. Валлаһи газим янар, Фатима туташ. Сез һаман Аллага тилез әйтәсез. Алай ярамый, Мәхдүм. Бит, ярамый. Ярамый, Фатима туташ. Аллага тилез әйтергә ярамый. Шулай бит, Гөлнур әби, ярамый бит. Менә күптән шулай кирәк иде, Мәхтүм. Küfür сүзләр сөйләргә ярамый. Ярамый, Гөлнур әби, ярамый. Хәер, Алла мондый пүчтәкләрне генә кичерер, ярлыкый бит ул. Фатима туташ, менә мәдрәсәдә минем бер шәригем бар иде. Менә шул гел Алланы сүгә торган иде. Гел менә Алла юк ди торган иде. Соңыннан менә шул кеше ишан булды. Меңгә якын мөритләре булды. Менә нинди кешеләр дә бар дөньяда. Фәрхи карчык мине бәкре шайтан ди. Шәп бит. Biz надан кешеләр, Мәхтүм. Бер нәрсә дә белмибез. Менә шуңа күрә сез бәхетле дә. Мин надан да түгел, галим да түгел, кеше дә түгел, шайтан да түгел, урталыкта адашып калган. Аллага кызык кеше кирәк булган да мине яраткан. Сез тагын тотындыгыз, Мәхтүм. Бетте, Фатима туташ, бетте. Менә, Фатима туташ, менә әби тәсбих тарта. 60 елдан бирле уланы тарта, ләкин һаман 99. Һич үзгәрми, минем быкрым шикелле тик тора. Сәрвәрне эзләп табарга кирәк. Суга фәлән төшеп үлеү бар. Әгәр ул да үлсә, соңгы өмет тә югала. Дөньяда өметсез яшәп булмый. Фатима туташ. Гөлнур әби, Сәрвәр кайчан чыгып китте? Иләдән соң чыгып китте. Фатима туташ, сез барасызмы? Барам, Мәхтүм, барам. Сау бул, Гөлнур әби. Киттек, Мәхтүм. Kanat satam. Kaya ул.
Мин алам. Кара, кая үрмәли? Акчаң җитәрмесең? Үзең шибәрмесең? Акчам җитәр, үзем шибәр. Нәрсә ул? Ял. Ярый, кал. Юк, башта син ал. Кыйгак, кыркаслар. Егет, сиңа кем кирәк? Кара кашлы кыз кирәк. Егет, сиңа кем кирәк? Каз мамык ястык кирәк. Казларыбыз мамыксыз, кызлар йоклы ястыксыз. Каз канаты. Илгә афат килде. Сугыш чыккан. Нәрсә? Сугыш. Менә сүнгән йолдызлар каян килеп чыкты? Әҗәл җитмәгән булса, бәлки кайтырмын да. Юк. Син кал. Мин синең кылаңа дару салам. Дару. Шу. Йолдызлар сүнәләр. Йолдызлар сүнәләр. Әбәү. Син кем? Син аждаһа ялчысы кем әле? Сәлам әйтаңа килсен, казымәсенә килсен. Мин аны кызганам. Ярамый. Мине кызганырга ярамый, юкса мин сезне... Мәхтум! Пычагыңны ташла. Мәҗлисне сансызлау килешми. Әҗәл җитмәгән булса, бәлки кайтырмын да. Юк. Син кал. Дару салам, дару. Ярамый, Сәрвәр, ярамый. Җибәр. Даруга сыңа калам. Әби, аждаһа берәрсен ашаса нәрсә була? Кара аждаһа кабер дигән. Кемне ашый шул үлә. Әби. Әгәр кеше белсә, сиңа да, миңа да, Исмәгыйльгә дә сәбәр булачак. Фәрхи түти җаным, аяк астыңда туфрак булыйм. Һич кемгә әйтмәм. Шуннан син килеп чыктың да минем күкрәккә бик зур пычак кададың. Үлә. Ярдәм итегез. Ул үлә. Bu нәрсә? Сәрвәр! Йокла, күңелшенкәем, йокла. Уянсаң да бар бер бәхетле хәбәрләр көтми. Әнә бәхетсезлекләр бер сартыннан берсе туып кына тора. Әнә югарыш арыш басуын боз суккан. Син йокла. Сөйгәнең янда килдеңме? Бик әйбәт. Менә мин үлгәч, минем яныма кем килер икән? Һичкем. Мин бит дөньяда да ялгыз. Каберем дә бер читтә үзем шикелле бөкрәеп торыр. Син йокла. Туңа күрмә. Менә шулай. Менә. Сәрвәр. Ул үлгән. Ахыр чиктә минем соңгы өмитем дә югалды. Күршенгәем. Кем белә мин урманнарга йөрермен? Кем миңа каз канатын җырлар? Юк. Елап булмый. Гомеремдә беренче тапкыр күңелем тулып йөрәгем кысылды. Юк булмый. Җылап булмый. Бәхил бул минем. Бердән-бер өмитем. Бәхил бул минем дөньядагы куанычым. Ходай минем актык йолдызымны сүндерде. Сукырның актык таягын сындырды. Мин инде хәзер
өзіме не эшләргә кирәклеген беләм. Моның өчен мине берәү дә гаеплый алмас. Мин үземә үзем хуҗа. Сез Галиәскәр Камал исемендәге Татар Дәүләт Академия театр артистлары башкаруында Кәрим Тинчуринның «Сүнгән йолдызлар» исемле әсәре буенча куелган спектакленең радио вариантын тыңладыгыз. Рольләрне башкардылар: Сәрвәр, Флора Хамитова, Исмәгыйль, Ялчы егет, Наил Әюб, Надир Мәхдүм, Ринат Таҗетдин, Гөлнур әби, Галия Нигъмәтуллина, Фәрхи, Имче карчык, Асия Харисова, Фатима, Фирдәүс Әхтәмова, Сиражи, Әкиятчы карт, Дилүс Ильясов, Шәйбәк, Ятим малай, Найля Ибраһимова, Староста Җиһанша, Илдус Валиев, Ибраһим, Халим Җәләл, Хаммат, Рәшид Шамкай. Егетләр-кызлар Академия театр артистлары Фирдәүс Хайруллина, Дания Нурлы, Рәмзия Хисамова, Рәшид Галиәкбәров, Илдар Хайруллин. Спектакльнең режиссеры Марсель Сәлимҗанов, монтаж режиссеры Хидаят Султанов. Музыканы язган һәм халык көйләрен эшкәрткән композитор Салих Сәйдәшев. Спектакль магнитофон тасмасына 1970 еллар башында язып алынган. Әдәби драматик тапшыруыбыз шушының белән тәмам.